Şehirdeşimiz Akim Slüsarov Zeyn'in yaңа kalıplanıp kilişe muzikantı. Ona eli 20 yaşkine, ул инде гитарада уйный, җырлар яза, авера башкара. Егетнең максаты зур популярлык казану. Аким үзендәге музыкаль сәләтне 1 ел элек кенә ачкан. Аның әнисе музыкант, димәк, моңа геннарда үз ролен уйнамый калмаганнардыр. 3 человека. Это моя мама, самый главный человек. Минем музыкант булып калыплануда 3 кеше бар. Алар әнием, гитарда уйнарга өйрәткән Анна Григорьевна һәм якташым Зәйдә туып үскән Александр Стратонов ди Аким Слюсаров. Аким Слюсаров үзен инде музыкада тапты һәм хәзер кабатланмас үз стилен булдыру өстендә эшли. Лирик көйләр ярата, чөнки алар кеше күңелен ачарга сәләтле. Җырларның сүзләренә исә аеруча игътибар итә. Для меня самое главное, конечно же, это смысл слов. Миңа иң мөһиме җырларның эчтәлекле булуы. Андый җырлар кеше җанына ята, хиссәндерә бит ди Аким Слюсаров. Талантлы музыкант тулысынча музыкага бирелгән. Бу шөгыленә еш буш вакытын җәлеп итә ул. Кайчакта туганнары, дуслары икенче планга күчә. Аким Слюсаров тулысынча яраткан шөгыленә бирелгәндә генә максат моңа ирешергә, популярлык казанырга була дип саный. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.